Рамазан айында башка айларга караганда садакага әҗер савап күбрәк бирелә дип искәртелә хәдисләрдә. Садака ул акча гына түгел, ул мохтаҗларга ярдәм кулы сузу. Рамазан айында Рамазан мәчетенә нинди бүләк ясаганнар? Хәбәрчебез Мөршидә Җиһан күреп кайтты. Тиздән 30 еллыгын бәйрәм итәргә җыенган Рамазан мәчетендә бүген шатлыклы вакыйга. Намаз залында искергән тәрәзәләрне төзекләндерәләр, кайберләре яңага алыштырыла. Һәр хәлдә әлеге мәхәллә мөселманнары өчен ул күптән көтелгән игелекле гамәл. Менә Аллаһка шөкер, изге бәндәләр шушы изге Рамазан айында изгелекләр тагын да күбрәк булсын дип, Аллаһка шөкер безгә ярдәм иттеләр шушы мәчетебездә тәрәзәләрне алыштырырга, ремонтларга. Һәм менә буа якташлык җәмгыяте безгә дә Аллаһка шөкер ярдәм итә һәр даим. Рамазан мәчете Сәйяр Айдаров проекты нигезендә төзелгән. Ирактан ук балкып торган ярым айлары да узган Рамазан аенда яңартылган иде. Тәрәзәләре дә Гаит бәйрәменә өр-яңа була. Яңарту эшләрен Наил Вафин җитәкчелегендәге тимер эшкәртү берләшмәсе башкара. Бу мәчет Рамазан без күптән таныш. Менә бу залда бөтен тәрәзәләрне алыштырабыз. Монда 14 штук. Шулук җәмгыять хезмәткәре Хагани Гашимов тәрәзәләрне заманча өлгеләр калыбында эшләдек дип аңлатты. Яңартылган тәрәзәләрне хәзер җилләтүдән тыш тулысынча ачу мөмкинлеге дә бар. Димәк, юу өчен уңайлы. Рамазан мәчетенә уңайлыкларны булдыручы иганәчеләре, ярдәм кулы сузучылары арасында буа якташлык җәмгыятенең дә өлеше зур. Мөршидә Җиһан, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.